Внимание, мы сегодня в гостях у Эльбине, Гульфия, Алина и Мелика Апада. Алар столовыйда бүгін әмәм ителер. Тәмле болсын сезгә. Исемегез кем? Алина апа. Ошау тәмлеме? Сездә бу аланда ошауларыгыз ошыймы? Аңлады. Телне йотарлык. Сезгә ошыймы? Балташта? Мен что ли? Салкын. Эссе. Салкын бит. Ой, эссе. Салкын. Тәмле болсын. Рахмат. Сезнең белән исәнмесез? Әлбинә апа. Сезнең исемегез ничек? Тәмле ошаталармы? Гомумән ошау ошыймы? Как будто отстойно это. Siz нәрсәгә ошамыйсыз? Сөйләшмисез. Тамак авырта. Тüp. Сатулашкан. Бахаслашкан. Тüпек? Сен тüпек. Тüпек. Сөйләш. Психиатр. Сез мин күргәндә ботканы ошамадыгыз. Нигә? Потому что меня башка хайратный. Нәрсәгә яратмыйсыз? Потому что. Потому? Лейш. Монда карыйсың. Да. Бифидит. Автограф сездән. Мин интервью алам вообще-то. Квартиркам бей, басылса, ярым хадис. Исәнмесез? Исемегез ничек? Гульфия апа. Сезнең сәгатегез матур. Тыкмагы зәли, пожалуйста, битмә. Прям. Рәхмәт. Нигә ошамадыгыз бүгенге ошауны? Мин Мәликә апасыман яратмыйм бер чак тоткасын. Нәрсә котлет ошамадыгыз? Потому что миңа җитте яртысы. Потому что яртысы җитте, мин кичкенә бит. Үз ашыйм. Ошагач үсәсез. Булды. Эльбина апа хәзер ашарый. Мин дә чәчәп битим. Сезгә ошау җитәме? Ошыйсыз киләме? Юк. Рәхмәт. Бүген без булдык романтик ашханасында матур апайлар белән. Sizin исемегез ничек? Менин исемим Сабитов Динар, брат, такой хороший сегодня день. Сегодня кинофестиваль, что ли? Я психиатр. Короче, сегодня такой день, мы кино снимаем. Дорогой, вы сняли сегодня фильм. Сняли такой прекрасный фильм про какую-то ведьму, там Халк, кажется, есть еще. Короче, я просто там дрался. Какую? Кого ты играешь, брат? Брат, если честно. Дай, отойди. Отойди, я комментарий даю. Я, честно. Какой вы снимали? Мы, короче, фэнтези снимали, и я, короче, никого не играю, вот. Молодец, спасибо, брат. Исәнмесез? Без бүген бер баганадан интервью алабыз. Исәнмесез? Багана, сезгә булагерда торгашымы? Ой. Сез монда ничәнче елын торасыз? Мин монда 70-нче елын торам. Карт икән инде, яра, рәхмәт чамыгыз. Бүген ахыргы көн. Диана Кипилда. Сезнең нинди ощущениялар? Смешанные ощущения. Кайтнасыгыз киләме? Килә дә, килми дә. Каласыгыз Кипилдан киләме? Анапа килә, Анапа китәхә. Каласы да килә, китәсе дә килә. Сезгә булагер ошадымы? Ашады. Балалар ничек? Балалар төрлесе бар инде. Ну, былай, в общем, шәп. Кого килергә уйлыйсызмы? Ну, по моей степени дальше уже некуда идти, что я белмим. Это уже секреты. С вами была Илюся апа и Рошан. Хәзер без күрәбез
Bulat bilan Gulnaz voleybol o'ynar ayrana. Hayda sirg'ali, nechinglar mekalar? Gulnaz, siz voleybol o'ynay bilasizmi? Bilaman. Ay, uni bilamiz. Men bilaman. Siz qancha o'ynar ayrandingiz? 5-klassda. Sen tilimi? Yo'q. Endi bir gidelim mi? Bu. Mısır bizim Bulat. Nastoящий Bulaşık. Bulat. Zor. Ular liseyini bitirdi. Hem voleybol oynayıp biladi deyip sanıyorsun. Sizin qo'shig'ingizda Karina. Привет. Karina selam. Привет. Sen bu lagerda yaşadımı? Вообще шеп круто. Toğa kilesinmi? Обязательно. Әлбәттә. Qo'ya kilesin. Romantika mı, или şıtıkaga mı? Шитакагада, романтикада. İkisi bir günlerde bulsa koysun söylerin. Шитака. Senin bilen Karina hem Рошан. Пока. Внимание! За кадром как снимали этот фильм. Marja. Bu bizim Morja apa. Marja amma tugil. Mikubalekler yazsın tatarcha söyleşemin. Ede kuşerin. Min tatasha сөйлешем 24 saatga. Masa bizim Makila. Makila bizim герой. Bahadir. Не Bahadir tabii. Герой Bahadir oldu. Sizga bu filmni tushirishga og'ir edimi? Minne tushirib, qo'rayminchik tushiralar boralar. Siz bu filmni tushiruvda o'zingizdan brendingni Сәләтегезне таптыңызмы? Ayye, tekni men topdingmi? Ravshanni сөйләштерә башладым. spesialni oy uni lan Maxsus. maxsus zritellar uchun, Tomoshachilar uchun. tomoshachilar uchun men bu bo'lmadagini сөйләшәм. Sizga bu o'shima? Bu нәрсә? Bu Sizga shitaka o'shima? Что такое? Siz shitakadan nechanchi yil? Oy, siz shitakadan nechanchi yil? Нechенче ел? Yo'q. 3, вот 3-chi. Әби шитакада Birinchi sezonda o'ynadim men. Malika bizdan Gilay Ukrep. yo'q. Kerakmi. Короче, Malika aqlli, no tili qiz. Zo'r, no kichkina. Dostoqda. Shitaka. Chetel ortunda. Bo'ldim. Sizga bu kinoni tushirish uchun og'ir rol berdilarmi? Yo'q, xohish joyda. Ishadagisiz? Sizlar aytdingda, ilk farmda yotdimda. За кадром снимал, интервью брал Галюлин Рошан.